Апас районы Шәүкәт Галиев исемендәге Бакырчы төп гомуми белем бирү мәктәбенең дүртенче сыйныф укучысы Шәфигуллина Альбина Илназ кызы. Шәүкәт Галиев, Пәрәмәч. Бүген минем туган көн, бәйрәм була туган көн. Сорады әниемдән, нәрсә пешерим икән? Пәрәмәч, диде әти, бәлеш, диде дәү әни. Ә мин киттем камырга, ашханәдән алырга. Әнкәй кисәтте мине, кайтканда аша, диде, чыкмасын ташып, диде. Карадым камыр алгач, сатучы үлчәп салгач, савытым тулар-тулмас, ташымас, берни булмас. Гаҗәпләп кабый-кабый, мороженое ялый-ялый, киттем кайтып уңайга, утырдым трамвайга. Шулай кайтып килгәндә, инде җитәм дигәндә, күреп алам агарып, камыр чыга кабарып. Тиз генә этәм-төртәм, савыт эченә кертәм. Ә савыт гүя телле, килә дә чыга кире. Ул үзе шундый үзле, шундый үзле үзсезле. Төрткәләп тотырсаң да, өстенә утырсаң да, мөмкин түгел тоярга, капкач каплап куярга. Яңа кепкам җәенчә, калмады бүтән әмәл. Салдым камырны өзеп, ул чыга һаман сөзеп, агылайды чалбар да, кесәләр тулы пар да. Анда да бит кабара, трамвай килеп җитүгә тотындым мин чабарга. Бар җирдән кабым ташып, торам башымны кашып, ишек төбендә басып, әйтә алмыйча берни. Бер чабып куйды әни, пәрәмәч, диде әти, бәлеш, диде дәү әни.